Татар кызы 2015 федераль бәйгесенең Татарстан этабы бара. Әлмәт, Чистай, Яршалы, Яшелүзән шәһәрләрендә округлар этабының кастингы узды. Butun dünya Tatar Gençleri Forumu degan uyushma var. Belki kimdir qatnaşkandır anda 2 yılga bir biz bütün dünyadan Tatar Gençleri uyushmalarini jiyamiz Qozonda. Hem endi şu 2 yıl aralığında her vaqt neydir konkurslar, qiziqli proyektlar, shahar proyektlari uyushtiramiz. Endi Tatar qizi konkursuna kelganda onu biz uyushtirmaymiz, biz yordam etamiz. Mana Tatarstan etabini o'zdirishga bizga yuklendi. 2010 yılda birinchi etapda Şilebi ülkesinde o'zdirilgan edi. Shundan so'ng Şilebi'de rayonlar, ko'proq rayonlar qatnasha boshladi. Tübek Arif konkursga bәйгегә kirildi. Ko'rshi Boshqirdistondan, Kurgandan kela boshladilar. Ham endi bir stadion xalq jiya boshlagach, shu konkursga zo'r sponsorlar jalb etkach, anda birinchi o'rinda mashina bo'lib ketdilar jigin qizga. Ham qolganlar da endi albatta bo'sh qalmay. Hem şulay zo'raytash, zo'r masshtab olgach, taqdim etildi prezidentga Rustam Nurgaliyevich Mexanovga şu bәйгені federal etilishlarga. Demak, tatarlar to'planib yashagan tubaklerde bir qizni saylab, masalan Tatarstondan bir qiz, Sho'rsandan bir qiz, Ulyansdan bir qiz, ham boshqalar birga jiyilib şu Şilebi'de final konkursu uyushtirilgan federal darajada. Yılmayıda başlanan Motorluk diler, koydayken motorluk izlep üzümden, ko'rib turam kızgıdan. Şive, sözde yok, kaşıkka salıp yatarlık. Lekin bu bir tışkı motorluk, kışın koşan motor bulan. Мин Калимуллина Инзиля Файсал кызы, миңа 23 яшь. Мин Тукай районының мәдәният бүлегендә бухгалтер булып эшлим. Бүген Татар кызы 2015 елга кастингка килдем. Үземне бик тә бәхетле дип хис итәм һәм татар кызы булу белән горурланам. Мин Фатыйхова Алесян, Мамадыш районунан келдим татар кызы конкурсында катнашырга. Бүген бию белән чыгыш ясыйм. Минем теләгем бу конкурста җиңәргә. Үземнең туган төбәгемне, туган авылымны бик яратам. Саф сулы чишмәләренә, бормаланып аккан нөкрәт суларына, иркен тугайларына, мәхәббәт урманнарына гашыйк мин. Сәлам биреп, саумысыз дип эндәшәм. Мин өйдә дә, һәр кайда да тик татарча сөйләшәм. Балачактан театрга, шигърияткә гашыйк мин. Кичкенәдән сәхнәдә, уйнап үскән кызчык мин. Кадет мәктәбен тәмамлап, универга кергән. 2 югары белем алам. Бар эшкә дә өлгермим. Утырган нәрсә түгел. Уенчык түгел улам. Уенчыкны да ташлап калдым бит югыймышы балаларым. Ире югыймыш. Минем дә ерем юк, ләкин баламның атасы бар. Билетләр караганы мине. Қолымнан тотып, сөйеп. Иткә кешер булмадым. Кияүгә барырга теләмәделәр.
Çiçekler, motorlarını siler Gülfin abla. Ey altın şeş mili maydarar goy. İrden islemi, biz islimiz alardı. Şuna tıyıladın avı. Buna binteydi. Zarifullah deb kışkırıp izden girmedim. Zarifullah bir koradım da. Vurdum da koydum başından sinyakta. Zarifullah Mürşide isimli kız ortadan yürüyor. Mimabır olup da kuramağım bulaydı. Mürşide, kendi kuzdi. Bugün Tatar kızı federal bәйгесенең Татарстан этабы буенча эшләү бара. Без инде 3нче көн төрле округларга чыгабыз. Беренче көнне без Әлмәт шәһәренә барган идек. Шуннан бер кыз сайлап кайттык округта. Җиңде анда Азнакай районыннан бер кыз. Кичә булдык Чистай шәһәрендә һәм инде бүген без менә Чаллы шәһәрендә. Чаллы шәһәрендә иң күп җыйган бал Түбән Кама кызы булып чыкты. Без аларны барсында 14 сентябрь көнне Казанга алабыз җыябыз. Һәм инде Казанда менә шушы округлардан чыгучы һәм аларга өстәп Казан югары уку йортларыннан кызлар бергәләп Татарстан этабының кастингын уздырачаклар. Һәм инде шушында җиңеп чыккан кыз Татарстан Республикасын 16 октябрь көнне Чиләбе шәһәрендә Татар кызы федераль бәйгесендә, сәләтләр бәйгесендә Татарстанны яклаячак.